Күрәсеңме, кояш калка, елга яры, чүптә ята, игътибар ит, тирә-якка, үзең бер чак, чүпкә калма, торналарда, сирәк кайта, чиста урын, тапмаганга, ак каеннан, яшьләр тама, түз алмый ул, кансызлыкка. Каюмов килгән. Сине сорый, диде Маратка кошкорт ашатып йөргән хатыны. Сөймим шуны. Ни йомышы бар соң аның синдә? 2 көннең берендә күзенә кайтып килә дә җитә. Үзе ишек алдына да керми. Чакыр әле диде, машинасына чыгып утыра. Мин бит аңа осрау кыз түгел, алдынгы хуҗалык рәисенең алма кебек бердән-бер хатыны, дип уялды башында туфлиләрен киеп торган иренең колак итен ашады Сәрия. Марат үзе дә нәбетерми Каюмовны. Ниндидер күңел кайтаргыч тискәре энергия бар ул кешедә. Һәр чак елмайып, дустана җилкәңнән каккалап сөйләшсә дә, аның сүзләренең һәм яхшы булып кыйлануының юсалмалыгы сизелеп тора. 90-нчы еллар башы иде. 3 ел элек күмәк хуҗалыклар өчен бик кыен вакытларда танышты Марат аның белән. Яңа сайланып куелган яшь, ләкин өметле рәис халык ышанычын ничек тә акларга үзенә сүз бирде. Беренче эше күп айлар җыелып килгән хезмәт хакын түләү булды. Билгеле, акчалата түләү мөмкин эш түгел. Аның каравы, онга ярмага алыштырыр өчен көнбагышы борчагы бар. Өметсезлеккә төшкән халык натуралата түләүгә дә риза иде. Каюмов район үзәгеннән ерак түгел көнкүреш химия товарлары эшләп чыгару заводы ачып җибәрде. Аның мини-заводы бик тиз үсеп китте. Шактый керем китерә башлады. Марат аның янына авыл халкы өчен кер юу порошоклары һәм сабынны бартер юлы белән алыштыру турында сөйләшергә керде. Каюмов бик эре кыланды, ләкин район үзәгеннән ерак урнашкан хуҗалык хезмәтчәннәренең хәленә керәм дигән булып, товарын биреп җибәрде. Рәхмәтен белдергән Маратка: "Җир йомыры бит, бәлки минем дә сиңа йомышым төшәр, кире бармассың", диде. Менә төшкән йомышы. Нинди генә әле? Хәтерлисеңме? Мин сине ярдәмемнән ташламадым. Тәкъдимемне кабул итәрсең дип ышанам. Шартлары икебезне дә канәгатьләндерерлек. Күп уйлап торасы юк, дигән иде. Каюмов беренче килүендә үк. Күмәк хуҗалык янындагы урманнарның берсендә зур чокыр казырга булышлык итүен сорады Каюмов. Минем завод, үзең беләсең, кер юу порошогы гына ясамый бит. Әгәр кайбер агулы матдәләрнең калдыгын якындагы елгага агызсак, миңа сүзе булырга мөмкин. Фильтрлана торган калдыклар түгел. Нәтиҗәсе шундук сизеләчәк. Экология, Greenpeace, табигать дип баш миен чертәчәкләр. Ә монда күмдек куйдык. Беркем белми, беркем күрми. Алкашларыңны җыярсың, булышырлар. Цистерналарны киләсе атнага төнлә җибәрәм. Каршы алырсың, дип йөзенә төшү елмаю чыгарды директор. Марат әдип тә, я дип тә әйтергә өлгерми калды. Инде атна буе уйда. Каюмов ярдәм өчен шактый акча да тәкъдим итә бит. Калдыклары да бәлки әллә ни зыянлы түгелдер. Урманга күмәсе бит. Авылга ерак була. Берни булмас, дип котыртты аны шайтан. Юк, ризалашма. Кешеләргә зыяны булмаса, монда кадәр машина кумас иде. Абруеңны төшермә, акчага алданма, диде иңендәге фәрештәсе. Марат әле ныклы фикергә килмәгән иде. Каюмов аны тыңгылыкта калдырмады. Шалтыратып килеп йөдәтте, түләүне арттырды.
ниндидер 2 цистернаны үз территориясында күмгән өчен шул кадәр акча тәкъдим итү Маратны сындырды. 2 кич дигәндә җир казылды. Ә төнлә махсус киемнәр, респираторлар кигән кешеләр чокырга исенә чыдап булмаслык сыйыклык агызып күмделәр дә Марат белән исәп-хисап ясап китеп бардылар. Калдыкларның тәэсире озакламый үзен сиздерә дә башлады. Чокыр янында үләннәр көйде. Агачлар җәй уртасында яфрак коеп, корып калдылар. Иртән көтү куарга торган авыл халкы урман ягыннан искән җилнең авыр исенә буылып ютәли башлады. Кызудан соң күкрәп яуган яңгыр да авыл бакчаларындагы яшелчә җимешкә шифа булмады. Суган кыяклары саргайды, кыяр помидор яфраклары теткәләнеп тишелде дә шиңеп коелды. Уазигына утырып басуларны урап кайтам дип чыккан Марат Каюмов калдыкларының җимергеч көчен күреп имәнеп калды. Урманга терәлеп торган бодай басуын күреп кәефе кырылды. Инде өлгөреп килергә тиешле башакларны угач алар эченнән сыргылт сыйыклык бүленеп чыкты. Бик тиз таралучы гөмбәчекләрдән барлыкка килгән юеш кисәү авыруның бу басуларда бик күптән булганы юк иде. Маратның йөрәге кысылып куйды. Кичә җиләккә дип урманга барган балалар бәләле чокырдан ерак түгел үлеп пошый гәүдәсе күреп кайтканнар. Кичкенә инешнең балыклары да тынчып су өстенә чыкканнар. Юнлегә түгел бу. Алга таба ни булыр? Бу бит әле башы гына. Ә кешеләр ширли башласа, ни эшләргә? Чокырны күмү ярдәм итмәгән күрәсең. Парлары да җиргә сеңгән, составы да шулкая зыянлы икәнен белсәм, мәңге риза булмас идем бу эшкә, дип пошынды рәис. Кинәт кенә гаиләсен җыеп, авылны ташлап башкалага эшкә киткән Маратны халык аңламады. Шулай да гаеп итмәделәр. Әле бик яшь бит. Хуҗалыкны тарту, безнең өчен тырышу туйдыргандыр инде. Яхшы урын тәкъдим иткәннәр диләр. Ни эшләп җәһәннәм тишегендәге авылда ятсын инде, дип яратып өлгергән рәисләренең китүенә сәбәп таптылар. Хәвефле авылдан китте Марат, ләкин күңеленә тынычлык таба алмады. Үзенең нәфесенә хуҗа була алмыйча бөтен бер авылны, аның тирә-юнен куркыныч астына куюның намуссызлык булуын аңлады ул. Шул ук вакытта чарасыз да иде. Эшләнәсе эшләнгән, хатаны төзәтү мөмкин түгел. Үз гаебен йомар өчен Марат чокыр вакыйгасын онытырга тырышты. Гомер үтә торды. Үз авылында өйләнеп, яңа тормыш корып яши башлаган яшь механизатор гаиләсендә көтеп алынган сабый гарип булып туды. Врачлар моны экологик хәлнең начарлыгы белән аңлаттылар. Кояш бата, күрәсеңме? Айда калка, хыялы чак, калды кайда, карап торган йолдызларга. Әйтәсеңме? Кагылмый дип миңа, кагыла шул һәрбер битараф җаннарга. Табигатьнең күңле барын аңлар, кеше булып калды дөньяда. Күрәсеңме бу манзара, бер чак чәчкә аткан монда. Бүген нәрсә чүп өйемме, хыяллар